muhterem tamaşaçılarımız, siz bütün dünyaya sibilip yaşayışı millettəşlərimizin yaşayışın, gün kuruşun yoqtırtatırğan totarlar tapşırığın qarıysız. Bugün bizim programmada Şəxslər səhifəsində tarixçi İlnur Mirğaliyev. Fen ul civermeyin, ul üzerine beylep koya. Min mesela arxivda, kitapxanada bitlenip gene otururdum köbrek. Оқытушыларның август кеңешмәсендә нинди мәсьәләләр күтәрелде? Россия Федерациясы Мәгариф министрлыгы каршындагы фәнни методик совет карары белән 17 әсбап 22 елда федераль исемлеккә кертелде. Мәшкәрә авылы тарихы, Кукмарадан безнең репортаж. Утмурча ул машка, ул аю дигән мәгънә. Кара, ул карый. Демәк, машка, кара, аю карый. Мәгънәсеннән мәшкәрә дигән исем килеп чыккан. 30 меңгә якын милләттәшебез гомер итүче Кыргызстанда кунакта. Biz Kırgızistan'ın baş kalası Bişkek'te. Bu iskitkiş yeşil kala. Mine mınday bakşalar bik küp şehir işinde. Татарның тарихы ифрат катлаулы, әмма гаҗәеп кызыклы һәм бай. Мәсәлән, Алтын Урда чоры аерым бер урын алып тора, ләкин күп кенә тарихи китапларда бу еллар бер яклыгына күрсәтелә. Шиһабеддин Мәрҗани исемендәге тарих институтында Алтын Урда чорын һәм татар ханнарын өйрәнү үзәге эшли. Бүген сүзебез аның җитәкчесе Илнур Мирғалиев турында булыр. Ул татар халкы өчен ут йотучы, тарихыбыздагы хилафлыкларга битараф булмаучы шәхес. Tatar mühitini saklap kalıbına değil, üstürü, alga tabi cibervey mi? Stratejik yaktan düşünüp üstürü. Fenin, ilmi yakın, tarihin, magarifin, dilini, edebiyatın, bütün yaklar bizim milletin ayakta tutu. Bizim devletçiliğimiz, devletimiz güçlü bulur gatıyır, devletimiz bulur gatıyır. Çünkü bunu devlet derecesinde gene işlep bula. Туры сүзле, һәр вакыйгага үз фикере булган татар жанлы шәхес ул. Бу сыйфатлар каннан да киләдер мөгаен. Балашактан безгә тияни аңлаталар иде менә үзеңне әйбәт тот. Ни өчен? Чөнки без затлы нәсел, койдан. Әлбәттә, әнинең туганнар аша беләк мурзалар нәселе булганлыгы. Илнур Мирғалиев әнә шундый затлы гаиләдә 5нче төпчек бала булып дөньяга килә. Башкортстанның Кушнаренко районы Якуб авылында туып, татар мөхитендә бөтен гореф гадәтләрне белеп үсә. Кичкенәдән бик кызыксынучан булган. Мин ни өчендер балачактан ук шулай сорадым, әтия, без җиңгәнбез урысларны, урыслар безне җиңгәнме дип, балачакта хәтерлим әле. Ул әйтә, юк, алар безне җиңгән. И мин шуннан соң кызыксынып киттем, ул вакытта булгарчылык әйттем. Идел Булгары гына. Казан ханлык Алтын Урдалар әлбәттә ул турыда бик теге сөйләү юк. Әмма теге абызлар хәрәкәте безнең якта бик көчле булган, дин өчен китеп үзләрен дингә биреп яшәгәтләр. Бу милләт безнең үлмәгән бит, ниндидер дип кызыксыну. Мәктәпне тәмамлагач, Уфа педагогик институтының тарих факультетына керә. Аннан Казанда аспирантурада белем ала. Шул ук вакытта төрле мәктәпләрдә тарих укыта. Соңрак 7нче лицейда директор була. Ә бердәм дәүләт имтиханнары чоры җиткәч, Мәгариф министрлыгында махсус бүлекне җитәкли. Безнең Казаныш дип әйтәсем килә инде ул вакытта. Бердәм республика имтиханы татарча. Ул татар теле буенча гына түгел, фәннәр буенча да иде. Бер унлап китап чыгарганбыздыр, бик каты эшләгән идек шундый. Ул теге татар йөзле булсын дип эшләгән идек, мәсәлән, пропуск ясыйлар зур. Сүзлектә пропуск дип тәрҗемә ителгән. Уйлап чыгардык, шундый рөхсәт кәгазы дип. Шундый шикелле рөхсәт кәгазы дип китабын бастык. Ул берничә ел булды, кызганычка каршы соңыннан аны бетерделәр. Halbuki ул системага бернинди зарар да китерми, ул системаны бозмый да иде. 2006 елдан Мәрҗани исемендәге тарих институтында Алтын Урда чорын өйрәнүче үзәкне җитәкли. Шунысы аяныч, озак вакыт бу чорга игътибар бирелмәде. Йырткычлар дәүләте дип кенә тасвирладылар. Ә бит бу 300 елга сузылган тарих. Монархия дәүләте, ягъни монарх булган беренче иде. Һәм ул теләгәнен эшләмәгән. Военный демократия шикелендә булган. Ниндидер карарларны корылтай кабул итә. Хан үзе генә булай эшли алмаган. Бу кешеләр шүлмәгендә ясаган, тимерчелек белән дә шөгыльләнгән, акчасын да баскан, шәһәр дә төзегән. Аннан соң әйтергә кирәк, 150-200 шәһәре бар. Димәк, шәһәр культурасы булган. Төп урта гасыр тарихында җыелган Оксфорд университеты белән бергә эшләнгән, анда презентация булган, Золотая Орда мировой истории. Монда 44 автор без моны эшләп чыктык.
Бу инде бүгенге көндә Алтын Урда буенча иң яхшы китаптыр дип әйтә алабыз, инде берләштереп эшләнелгән. Моннан тыш тагын журнал чыгаралар, халыкара форумнар үткәрелә, роликлар, видеолар төшерәләр, фундаменталь тарихта язылган. Моңа өстәп Алтын Урданы өйрәнүчеләрнең халыкара ассоциациясе төзелгән. Илнур Миргалиев заманында Уграда туру датасын федераль дәрәҗәдә бәйрәм көне итеп билгеләүгә каршы чыгучылар арасында булган. Каты бастырып алмакчылар иде. Biz инде әлбәттә каршы чыктык. Без стояние на реке Угрия әлбәттә булган факт, һәм аны күтәрергә кирәк. Әмма без әйттек, әйдәгез ул Калуга регионда гына калсын, региональный. Федераль ясагач ул, димәк ки, дәреслекләргә керә. Менә һаман татарны җиңдек. Анда җиңү булмаган бит. Ул бит җиңү памятный дата, ул сугыш булырга тиеш. Анда сугыш булмаган, анда бер-берсенә ике гаскәр каршы торганнар. Явыз Иванга бик күп шәһәрләрне җимергән Аксак Тимергә һәйкәл куюның никадәр кирәкмәс эш икәнен дәлилләп чыгучылар арасында да ул. Ә менә Улуг Мөхәммәдне хөрмәтләү зарур ди. Теләгән идек инде бер паркны татар тарихына тулысынча багышларга. Идеялар бик күп иде анда. Виртуальный хан дәүләте йортысыннан куеп, тронын куеп, мәсәлән, без моны бик тырышып караган идек. Безнең тәкъдимнәр күп булды инде дәүләткә, кызганычка каршы безне бик ишетеп бетермиләр. Бай тарихыбызны халыкка таныту буенча идеяләре күп аның. Язучыларга сюжетлар биреп булыр иде ди ул. Сейф сарайының Сөһәйл вә Гөлдерсен әсәре буенча спектакль куеп була. Мәктәпләрдә татар тарихына урын бирелмәгән вакытта тарихыбызны башка алымнар табып өйрәтергә мөмкин. Тарихны укыган саен беләм дип әйтеп булмый. Һәр вакыт бер адым алга, ике адым артка әзер булырга кирәк, чөнки фикерләр һәр вакыт үсә, дискуссия, мәсәлән, һәр вакыт дискуссия бара. Хәленнән килсә, архивта яки китапханәдә башын да чыгармыйча утырыр иде. Татар тарихына гашыйк ул. Аны яратырга кирәк бит профессияңны. Ул теге бәхет дип бит бөтенесе бәхетле булып тырыша, әмма ул да бит менә тормышта тыныч, бәхетле булу өчен яраткан эшең белән шөгыльләнергә тиешсең. Фән ул шундый бер казына китә кеше бик үзенчәлекле әйберләр дип әйтик. Илнур Миргалиевның буш вакытындагы шөгыльләре дә тарих белән бәйле. Әйтик, бакчасында бер почмакта музей ясаган. Хатыны Диләрә дә уку агарту эшендә, мәктәптә инглиз телен өйрәтә. Аларны уртак дуслары таныштырган. Инде 19 ел бергә. Безнең өчен миллилек тә әһәмиятле, татарча сөйләшү әһәмиятле. Ике якта буларны аңласа, әлбәттә, җиңелрәк була. Кешеләр ухлы, шын терәк булырга, гаилә башлыгы ул. Балаларга да бик яхшы үрнәк булырлык, таләпчән дә булырга мөмкин ул балаларга, йомшак күңелле дә, җыр телле, шаян телле дә булырга мөмкин. Гомумән әйткәндә, ул бик бала, гаилә җанлы кеше ул. Әти бездә таләпчән дә була ала, йомшак та була ала кайчан кирәк. Ул безне төрле җирләргә ярата, йөртәргә, күп әйбәт киңәшләр бирә һәм без аның белән горурланабыз. Әти бездә бик юмарт, ул бернәрсә дә җәләми. Якында гына татар бакчалары булмау сәбәпле балаларын еракка йөрткәннәр. Хәзер дә татар мәктәпләрендә укыйлар икән. Димәк, Илнур Миргалиев татарлыкны гаиләдә дә саклый, фән ягыннан да татар мөхите тудыруга өлеш кертә. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Укытучыларның традицион август киңәшмәсендә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов татар теле дәреслекләре эшләүне камилләштерү, укыту системасын бүгенге заман таләпләренә туры килерлек итеп оештыру безнең беренче чираттагы бурычыбыз дип белдерде. Елдагыча республикабызның барлык районнарыннан, шәһәрләреннән килгән укытучылар, мәгариф бүлеге җитәкчеләре һәм район башлыклары катнашында узган мәртәбәле җыенга быел Татарстаннан читтә эшләүче татар мөхтәрияте җитәкчеләре, мәктәп директорлары да чакырылу иде. Яшелүзән шәһәрендә мөгаллимнәрнең зур җыенында яңгыраган фикер тәкъдимнәрне Рамис Сафин тыңлады. Быел Татарстанда мәгарифкә кагылышлы бу 3нче зур җыен. Июнь азагында Казанда татар теле һәм әдәбияты укытучыларының бөтен Россия съезды узган булса, әле күптән түгел генә милли мәгариф хезмәткәрләренең республика форумы үткән иде. Бүген исә Яшелүзән шәһәрендә республика җитәкчелеге катнашында цифрлаштыру чорында тәрбия һәм белем бирү традицияләрен саклап, киләчәккә барабыз дип аталган зур конференция уза. Ул башланганчы Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановка һәм Россия мәгариф министры урынбасары Татьяна Васильева мәктәп, күлиятләр әзерләгән күргәзмәләрне
тәкъдим иттеләр. Аннары республика башлыгы белән Мәскәү кунагы быел 1нче сыйныфка баручы сабыйларга бүләкләр тапшырдылар. Рөстәм Миниханов үзенең 1нче сыйныфка барган көннәрен дә искә төшерде. Мои друзья пошли в школу 1 сентября. Мне было 6 лет, а мои друзья, с кем мы там ходили, и, значит, я говорю отцу, я тоже хочу пойти в школу. Понятно, у меня не было ни сумки, ничего, но у моего старшего брата была сумка старая, ну, она нормальная была. Я вот пошел с этим портфелем, и я всегда вспоминаю, как я первый раз пошел в школу. Моңа кадәр әлеге чарада бу артик республикада эшләүче мөгаллимнәр генә катнашкан булса, быел исә әлеге эшлекле киңәшмәгә Татарстаннан читтә татар теле укыту буенча бай тәҗрибәсе булган Түбән Новгород, Самара, Ульяновск өлкәләреннән, Марий Эл, Чувашстаннан вәкилләр чакырылды. Бу төбәкләрдә ана теле укыту буенча тәҗрибә алырлык эшләр байтак. Чувашстанның Урмай авылында балалар туу ел сайын диярлек арта бара. Бүген авыл мәктәбендә 371 малай һәм кыз укый. Белем бирү узак еллардан бирле татар һәм рус телләрендә алып барыла. Татар теле безнең элеккечә сакланып калды. Эчәр дәреслек бара безнең. Бердән алып 9нчы класска гатьлек. 10-11 классларда безнең 2 сәгать бара. Республиканың Тукай авылында да ел сайын 35-40 бала туа. Балалар бакчасында бүген 75 сабый тәрбияләнсә, мәктәптә 337 бала белем ала. Быел тагын 36 бала 1нче сыйныфка керә. Һәр сыйныфта да атнасына 3 сәгать татар теле һәм әдәбият укытыла. Укытучылар да бар, дәреслекләргә дә кытлык юк. Татар теле әдәбиятларында ла безнең Татарстан шикер, без Татарстаныбыз бар, без киләбез дә, алар ел сайын безгә шушы түләүсе безгә татар теле укыту әдәбият китапларын безгә җибәрәләр. Дәресләребез җитә, чөнки безгә Татарстаннан булышалар, китапларны безгә булдыралар. Шуннан да Татарстан Мәгариф министрлыгы төбәкләрдәге татар мәктәпләрен алардан алынган заявкалар буенча дәреслекләр белән ел сайын түләүсез тәэмин итә. Быел гына да илебезнең 19 төбәгенә 6 миллион сумлык 17 меңнән артык дәреслек җибәрелгән. Дәреслекләр турында, тегеләргә татар теле һәм әдәбияты китаплары турында Мәгариф министры Илсур Хадиуллин да үз чыгышында басым ясап әйтте. Россия Федерациясы Мәгариф министрлыгы каршындагы фәнни методик совет карары белән 17 әсбап 22 елда федераль исемлеккә кертелде. Төп мәктәп өчен 18 әсбап экспертизага тапшырылды. Ана теле укытуда яңа уку елыннан быел яңалыклар да кертеләчәк. Республика мәктәпләренең уку планнарында әтиәниләрнең сайлап алу нигезендә Татарстан Республикасы дәүләт теле татар теле предметы кертеләчәк. Татар телен дәүләт теле һәм туган тел буларак укыту агымдагы елда федераль реестрга кертелгән. Үрнәк белем бирү һәм эш программалары буенча оештырылачак. Мәгълүм булганча, агымдагы елның 17 июлендә Бөтен Россия балалар һәм яшьләр хәрәкәтен оештыру турында федераль закон кабул ителде. Республиканың яшьләр эшләре министры Тимур Сөләйманов үз чыгышында илебездә заманча яшьләр хәрәкәте хакында аңлатма бирде. Канун нигезендә һәр төбәктә хәрәкәт белән үзара хезмәттәшлек буенча координация органы булдырылачак. Анда мәгариф, яшьләр сәясәте, спорт, мәдәният системасы вәкилләре керәчәк. Шулай итеп, мәктәп яшеннән башлап шәхесне формалаштыруга һәм үстерүгә юнәлтелгән бердәм тәрбия системасы төзелә. Казандагы Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге 2нче гимназиянең ата-аналар комитеты әгъзасы журналист Роза Әдиятуллина исә үзе белем алган. Хәзер 2 баласы укучы гимназиядәге уку шартлары, ана телендә белем алып, милли тәрбия бирү усуллары хакында сөйләде. 2нче татар гимназиясе ул беренчедән фақат ана телендә белем бирү. Milli uzam, şınılı dərsləri, muzeylar kompleksi işləb kilə, oşxanədə halal rizq, Tatarşa onlayn məktəbə, xoreografiya studiyası, həm əlbəttə onu da edib gitmişə bulmay ul gimnaziya tradisiyalarga әлеге məktəb big boy. Розаның чыгышыннан соң президент Рөстәм Миниханов та аның чыгышын хуплап, татар телен укытуда һәм милли тәрбия бирүдә бар тик гаилә белән мәктәп бергә эшләгәндә генә уңай нәтиҗәләргә ирешеп була диде. Һәр вакыттагыча укытучыларның зур киңәшмәсе мәгариф хезмәткәрләренә дәүләт бүләкләрен тапшыру белән тәмамланды. Татарстанның Яшелүзән шәһәреннән Рамис Сафин, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның 2нче өлешендә. Мәшкәрә авылы тарихы, Кукмарадан безнең репортаж. Утмурча ул машка, ул аю дигән яткан. Кара, ул карый. Димәк, машка, кара, аю карый. Мәгънәсеннән мәшкәрә дигән исем килеп чыккан.
30 меңгә якын милләттәшебез гомер итүче Кыргызстанда кунакта. Biz Kırgızistan'ın baş kalası Bishkek'te. Bu iskitkiş yeşil kola. Mine mınday bakşalar bik köp şehir içinde. Элек бу авылның әйләнә тирәсендә аюлар йөргән, куе урман булган. Монда землянкалар эчендә удмуртлар яшәгән. Алар өйләренә килгән аюларны күреп, "Маш-кара" дип кычкыра торган булганнар. Татарча бу сүзләр "Карагыз аю" дигәнне аңлаткан. Авылның исеме шуннан киткән дә. Еллар үткәч, әлеге җирләргә күпләп татарлар килеп урнаша һәм "Маш-кара" тамасы фонетик яктан үзгәрешләргә дучар булып, Мәшкәрәгә әйләнә. Хәйер, әлеге саланың тарихы хакында без сезгә киләсе видео язмада сөйләрбез. 17 гасырда Касим ханлыгы юкка чыгарылгач, хәзерге Балтач районына кергән бер баш авылына Туктаргали исемле кеше килеп урнаша. Аның 610 елда туган Ишмөхәммәд атлы улы була. Риваят буенча, Туктаргали бер елгасы буена йомыш кагызып җибәрә дә, шул туктап калган җирдә улы Ишмөхәммәд өчен йорт салдырып, Мәшкәрә авылына нигез сала. Шуңа да борынгылар бу җирләрне Ишмән иле дип йөрткәннәр. Элек бу якларда күпләп удмуртлар да яшәгән. Әле безнең менә бер елгасының икенче ягында Мари халкы да яши. Менә ул марилар да әкренләп шул якка таба китәләр. Монда күбрәк инде татарлар кала. Һәм калган удмуртлар инде татарлар белән кушылып берләшеп инде яңадан бер гаилә булып яши башлыйлар. Матур итеп яшәп киткән татарлар бу авылны иң бай һәм мәгърифәтле салаларның берсе итеп таныталар. Монда әллә ничә төрле ире сәүдәгәр яши, ә инде гыйлем ияләрен санап бетергесез була. Бу сүзләргә Мәшкәрә авылының байлар зиратындагы кабер ташлары дәлил булып тора. Сәүдәгәрләр арасында иң танылганы Ишмән нәселенең вәкиле Габдулла Габдиссәлам улы Үтәмишев. Ул тарихка 18 гасыр ахырында текстиль мануфактурасына нигез салган, беренче гильдия малмыш сәүдәгәре буларак кирип калган. Габдулла белемле шәхес була, аның дин хакында берничә китабы да бар. Хәләл җифете дин белгече Габдиннасир Курсавиның бер туган сеңлесе Мәрхәбә була. Туку фабрикалары хуҗасы Габдулла Үтәмишев Россиядә 150ләп мәчет төзеткән. Шулар исәбендә 1791 елда Мәшкәрәдә төзелгән 2 катлы беренче җәмигъ мәчет. 1793 елда монда беренче намаз укыла. Беренче җәмигъ мәчетенең Сатыш, Ишбубый белән бер дәрәҗәдә торган мәдрәсәсе дә була. Шәкертләр Казан, Сембер, Уфа шәһәрләре, Нократ губернасы, хәтта Азия илләреннән килеп укыганнар. Олуг шәхесләрдән бөек акыл иясе Каюм Насыриның әтисе, тарихчы галим Хөсәин Әмирхан, дин белгече Габделнасир Курсави, галим фәлсәфәче Шихабаддин Марҗаниның бабасы Сөбхан әл-Марҗани да монда гыйлем алганнар. Замана җилләре безнең бу мәчетләрендәге кагылмыйча калмый заманында аның манаралары киселеп төшелә. 1930 елда була бу хәл. 1971 елга кадәр Мәшкәрә мәчете ындыр табагы була. Аннары беркемгә дә кирәксез булып буш тора. Ташланды хәлдә ятып җимерелә башлаган җәмигъ мәчетен 2005 елда төрле эшмәкәрләр ярдәме белән төзекләндерә башлыйлар. Бер ел элек Татарстан Республикасы президенты карары белән әлеге архитектура һәйкәле булган Гыйбадәтханәне төзекләндерүгә акча бүленеп бирелә. Авылның менә бу ягына күз салсак, без анда архитектура истәлеге булып сакланып калган бинаны күрә алабыз. Ул икенче җәмигъ мәчете дип атала. Бу ак мәчет 1872 елда төзелгән. Мәчет Габдулла Үтәмишев улы Муса төзеткән. Элек бу мәчет агач булган. Һәм янган чыгу аркасында ул янгандагын аннары соң инде аны төзегәннәр таш мәчет иде. Мәшкәрә авылында Үтәмишевларның 1870 елда салынган нәсел йорты да сакланган. Бүгенге көндә бик данлыклы булган профессор Рөстәм Үтәмишев та безнең шушында яшәгән. Ул Үтәмишев, Габдулла Үтәмишев, Исмәгыйль Үтәмишев, Рөстәм Үтәмишевлар алар бер нәсел кешеләре. Рөстәм Үтәмишев билгеле булганча инде ул Юрий Гагарин очышка әзерләгән бөек галим. Бүгенге көндә аның оныклары, уллары безнең районыбызга кайтып конференциялар үткәрәләр. Хакимияткә большевиклар килгәч, бу авылдагы байларны кысрыклап куып чыгаралар. Үтәмишевларның бу йортында коррекцион мәктәп эшли башлый һәм әле дә ул үзенең эшен дәвам итә.
Бу йортта шулай ук туган якны өйрәнү музее да эшли. Аның эченә кергәч, без кыргызларның халык язучысы Шыңгыз Айтматовка багышланган стендка тап булдык. Баксаң, аның нәсел тамырлары да Мәшкәрәгә килеп тоташа икән. Шыңгыз Айтматовның бабасы Хәмзә безнең авылны Киргизиягә күчеп киткәннәр алар. Әлеге дә баягы шул теге кысырыклаулар ниләр аркасында инде. Алар исемнәрен яшерергә тиеш булганнар бит инде. Бишкек шәһәрендә шунда урнашып, аларның балалары туа инде. Нәгыймәне шунда кыргыз җегетенә кияүгә бирәләр инде. Нәгыймә үләр алдыннан туган якларга кайту хыялы белән янып йөргән. Тик авыру хәлдә булу сәбәпле кайта алмыйча калган. Улы Шыңгыз да әнисенең туган якларына кайтырга дип чыккан була. Ул Казанга хәтле кайтымы? Күкмарага кайтырга җыенып, без уже мәктәптә аны көтеп торабыз, килә дип. Бик нык кына авырып китеп, аны больницага алып киттеләр дә, аны Германияга алып киттеләр. Шунда үлде ул. Кайтып җитә алмады кызганыч. Еллар узгач, әбисе әтисенең Мәшкәрәгә кайту теләген уллары әскәр тормышка ашыра. Утамышевларның нәсел дәвамчылары да авыл белән араларны өзми. Ә Мәшкәрә авылы халкыбызның йөзек кашы булган шәхесләрне үстергән данлыклы сала булып торуын тагын бер тапкыр исбатлый. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Мәшкәрә авылы, Күкмара районы, Татарстан Республикасы. Халкыбыз дөньяның төрле илләрендә яши, бәхет эзләп төрле кыйтгаларга таралган. Кыргызстанда да татарлар күпләп гомер итә. Республика үсешенә һәм мәдәниятенә милләттәшләребез зур өлеш керткән. Татарлар Кыргызстанда 18 гасыр урталарында килеп урнашкан. Бүген анда 30 меңгә якын милләттәшебез гомер кичерә. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Хәзер без Бишкәкнең нәк үзәгендә. 1988 елда монда татарлар берләшеп, уешып, үзләренең үзәкләрен булдырганнар. Бүген инде алар менә шушы Кыргызстан милләтләре ассамблеясында үз бүлмәләрен тоталар. Ассамблеяга безнең булды 25 ел. Ассамблеяга кергән вакытта без беренче оешма булып кирдек. Безнең халыклар күбәйгән саен күбәя бардылар. Сабантуйларын үткәреп елда безнең менә 30 ел, икенче елга без 30 еллык сабантуйны үткәрәбез Алла бирсә. Ну, бу үзәктә эшләвемә мин бик тә шатмын. Ни өчен дигәндә 30 ел буена күпме белемем артты, тарих битләрен ачарга туры килде. Күпме якын кешеләр белән таныштык. Татар дөньясын күбрәк ача башладык. Шуның өчен һәрбер шәһәрдә, һәрбер җирдә, һәрбер илдә шушындый татар оешмасы булырга тиеш. Кыргызстанда татар диаспорасы зур, билимле кешеләр күп. Менә мин медицина буенча эшләдем. Бездә мен Тухваршин Рустам Раваджи бар. Аның чыгарган 9 доктор медицинский наук, 44 кандидат медицинский наук, тагы 9-ы очередьтә тора. Кайсы илдә шундый кешеләр бар? Согласно исследований, иң күп билимле бездә татарлар. Безнең шушы оешманың үсеше, оешманың эшкә алга баруы, менә шу мен әйтәсем килә, 2 егетебез, 3нче егетебез, 4нче. Шушылар аркасында безнең оешмабыз алга бара. Дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Кыргызстан. Бүгенге менә шулар. Тапшыруыбызны Рөстәм Зәкуан сүзләре белән төгәллибез. Бабамнарның данлы узганнарын аңлата тик туган тел генә. Сирен ачар өчен Тукайларның туган теле кирәк кешегә. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.